Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 11 сентябрь, дүшәмбе. Студияда сезне мин, Эльза Әхмәтҗанова сәламлыйм. Тапшырубызның иҗат төркеме белән бергә шушы минутларда безнең белән булган тамашачыларга атна дәвамына җитәрлек күңел күтәренкелеге, файдалы эш көннәре теләп калабыз. Яңалыклар булмау яхшы яңалык дигән әйтемне ишеткәнсездер барыгызда. Мин бу турыда юкка гына искәртмим, чөнки бүген яңалыкларсыз көнен билгеләп үтәләр. Начар хәбәр тиз барып җитә дип тә әйтәләр бездә. Күңелле яңалыклар гына көтеп торсын үзегезне бүген. Ә инде бүгенге көнгә кереп калган башка вакыйгалар турында алдагы минутта кыскача булыр. Бүген 11 сентябрь көне бөтен Россия аяклык көне. Статистикага караганда, илебездә яшәүче һәрбер кешегә шул исәптән бәлик булмаганнарга да 18 литр спирт эчемлекләре туры килә. Бу бик зур сан. Мисал өчен, революцияга кадәр илебездә яшәүче ирләрнең 43% аяк булган. Бородино бәрелешенең 100 еллыгы уңаеннан француз рәссамы Франц Рубо зур заказ ала. Канлы ырышны чагылдырган панорама иҗат итү. 1912 елның 11 сентябрендә әлеге монументаль тукыманың тантаналы ачылышы була. Таң камера вокаль дуэты оешуга әле бер генә еллап вакыт узуга карамастан, Казан тамашачысын алар берничә концерт программалар белән таныштырып өлгерде инде. Салих Сәйдәш музей бинасында узган Таң дуэтының чираттагы проекты белән без дә танышып кайткан идек. Иҗатташ дуслар Айсылу белән Аделина Казан дәүләт консерваториясендә белем алганда таныша. Тормышка, сәнгатькә карата уртак караш, фикерләр берләштерә аларны. Узакта үтми, беренче музыкаль проектлары дөнья күрә башлый. Уебыз безнең дуэтның ул инде кешеләрне классик музыкага өйрәтү һәм дә аларга ул классик музыка кыен түгел, ул авыр түгел, ул бик тә җиңел. Шуны җиткерәсе килә. Теләгебез менә бу 4нче стена булмау. Менә музыкантлар һәм тыңлаучылар арасында менә бу 4нче стена булмау безнең беренче цель. Беренче проектларын кызлар татар профессиональ музыка сәнгате классигы композитор Рөстәм Яхин иҗатына багышлыйлар. Бу юлы исә очрашу өчен рус композиторы Сергей Прокофьев шәхесенә тукталырга булганнар. Дуэтның үзенчәлеге шунда ки, кызлар җырлап, уйнап кына калмый, чыгышларын кызыклы мәгълүматлар белән тулыландыра. Күпмедер дәрәҗәдә алып баручы музыка белгече вазифаларында башкарырга туры килә. Тамашачы белән очрашу өчен Таң дуэты фатирник форматын сайлаган. Мы пытались найти формат, в котором была бы... Без төрле юнәлештә эшләп карадык һәм камера дуэты булып, иҗат юлын бергәләп алып барга булдык. Классик композитор әсәрләрен тамашачыга заманчарак тәкъдим итеп карарга дигән теләк туды. Җиңеллек, аралашу мөхитен тудырып, фатирник форматына тукталырга булдык. Зур сәхнәләрдә барган классик концертларда башкаручы белән артист арасында булган дистанциядән арынасы килде. Композитор Миләүшә Хайруллинаның бердә шундый ук форматта узган кичәдән алынган тәэсирләр, тамашачы белән булган аралашу бүген дә күңелендә җылы хисләр тудыра. Үз эмоцияларны әйттеләр һәм күбесе җылап утырдылар. Менә шулай булган. Бик җылы атмосфера булган. Сергей Прокофьевның катлаулы вокаль һәм инструменталь әсәрләрен тамашачыга Таң дуэты кызлары искиткеч мавыктыргыч итеп тәкъдим итте. Миңа калса, Прокофьев ул инде классик композитор. Аны без белергә тиешбез һәм аңларга тырышырга тиешбез. Һәм яшьләргә ул якынрак миңа калса. Чөнки ул прогрессив, актив шундый композитор, нарушающий законы булган. Гади җылы мөнәсәбәттә үләннәр белән татарча пешерелгән чәй эчеп, тәм-томнардан сыйланып, классик композиторлар әсәрләрен ишетү, яшь музыкантлар иҗаты белән танышып утыру үзе бер рәхәт.
Студиябызның кунагы белән сөйләшү шулай ук рәхәт булыр дип ышанасы килә. Күргәнегезчә, Салих Сайдаш музее яшь иҗатчыларга чыгыш ясар өчен мәйданчык булып тора. Очрашулар алар фатирник юнәлешендә үтә һәм менә мондый формат кайсы ягы белән кызыклы, тамашачылар һәм катнашучыларның фикере нинди, фатирникларның киләчәге бармы? Бу турыда без музей мөдире Айдар Әхмәдиевтан сорап белербез. Бүген ул безнең студиябызның кунагы. Хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көн. Менә Салих Сайдаш музей минем белүемчә әлегә эшләми, тамашачыларны кабул итми. Шулай да менә мондый кызыклы форматтагы очрашулар уза. Фатирник форматын сез сайлап алгансыз һәм үзегез алдыгызга да шундый сорау куйгансыз. Тамашачыларга әлеге формат кызыклы булырмы икән, аның киләчәге бармы икән дип. Менә әлегә җавап таба алдыгызмы? Шуны беләсе килә. Әйе, җавап таба алдык. Аллага шөкер, күреп торасыз. Менә видео сюжетта да күренә. Тамашачыларның күзләрен күреп торасыз. Шулай бит инде алар инде менә сокланып карап торалар. Һәм дә әлбәттә без әңгәмә дә булды. Без сораулар бирәбез. Тамашачы безгә дә сораулар бирә, җавап кайтара. Шулай итеп, теге җылы әңгәмә тудыра алдык дип әйтә алабыз. Әгәр дә без аны тудыра алганбыз дигән, димәк, без үзебезнең фатирникның максатына ирешә алганбыз дип әйтә алабыз. Инде берничә шундый форматта очрашулар узган, алар менә алдан әйтеп киткәнчә Рөстәм Яхинның иҗатына багышлаган булган. Һәм менә узган атнада гына әле белүемчә шулай ук берничә шундый проект сездә булып узган. Әйе. Без классик музыка белән генә шикелләнеп калмыйбыз. Хәтта татар композиторлары белән генә түгел, безнең гомумән максатыбыз халыкка менә без бар дигән шундый максатны, мәгълүматны җиткерү. Ягъни белеп торабыз бит, музей күп еллар дәвамында ябык булып торган. Инде хәзер без шундый чаралар үткәрәбез икән, шуңа күрә без шул төрки халык музыка турында да чаралар уздырабыз. Без лекциялар да уздыра башладык. Менә безнең беренче татар операсы, Сония операсына багышланган лекция да узган иде. Шулай инде без яшь музыкантларны чакырабыз, чөнки бу музей миңа калса менә дигән мәйданчык үзеңнең сәләтеңне, көчеңне, үзеңнең программаларын сынап карау, халыкка тәкъдим итү, менә шундый камера форматында халык белән аралашып, тамашач белән аралашып, үзеңнең хисләрне аларга җиткергә. Менә иҗатчылар шул хәле кызык кешеләр алар, бер караганда сәхнә турында хыялланалар. Икенче яктан карасаң, менә мондый җылы мөнәсәбәттә булу, менә мондый очрашулар, тамашачы белән күзгә күз, менә шулай янәшә генә утырып, сөйләшеп утыру алар өчен шулай кызыклы икән бит. Минем өчен бу ачыш булды. Һәм инде кабатлап әйтәсем килә, шул кадәр җылы мөнәсәбәттә узды менә бу кичә без булган. Кабат әйләнеп кайтасы килә башлады. Эшчәнлегегез турында әлеге көндә сайтта танышып була, шулай ук менә бу фатирниклар турында. Һәм инде шунысы да кызыклы, ни өчен Салих Сайдаш музее 93 елда ачылган музей бүгенге көндә эшләми. Белеп торабыз бит инде, музей нинди генә сыйфатлы рәвештә эшләмәсә дә, барыбер андагы булган экспозициялар, күргәзмәләр алар искәрә, мораль яктан һәм физик яктан. Һәм Салих Сайдашев музее урнашкан бинасы да, ул бит инде 100 елдан артык элек төзелгән бинасы төзелгән, һәм аңа ремонт, реставрация да кирәк иде. Һәм шул теге реставрация максаты белән ул ябылган иде. Хәзер инде ремонт эшләре тәмамланды дип әйтергә була. Кайбер мәсьәләләр калды әле, без аның өстендә эшлибез. Без инде Салих Сайдаш музее Татарстан Республикасы Милли музее филиалы буларак, безгә әлбәттә инде Милли музей һәр яктан булыша, ярдәм итә. Һәм шулай итеп без ышанып калабыз инде музейны тиздән ачарга дип, бәлки менә декабрь айларында шул Салих Сайдашевның туган көненә туры килсә, бик әйбәттә булыр дип уйлап куябыз. Әлегә инде без менә шул мәгърифәтчелек эшебезне алып барабыз, ягъни музыка турында, татар музыкасы турында, гомумән музыка турында лекциялар алып барабыз, сөйләшәбез, киләчәктә дә подкастлар да оештырырга дигән шундый теләк бар. Юлларыбыз бар, Аллага шөкер. Безгә яшьләр агыла, безгә булыша. Шулай әйткәнчә инде Милли музейда безгә ярдәм итә һәр яктан да. Алла бирсә, киләчәктә шулай итеп эшләп, тиздән берничә айдан соң инде музейны ачып җибәрергә һәм шулай итеп безнең ишекләр һәр вакыт ачык. Көтәбез, әйе. Менә бу танылган ак бүлмә кала микән?
Үзгәрешләр көтәме анда ничек? Әлбәттә инде элекке булган музейның ак бүлмәсе уларның теге төп фишкасы дип әйтергә була иде. Ләкин без бераз икенче юлдан китәчәкбез дип уйлыйм. Бу ел инде без мемориаль фатир оештырабыз. Ягъни Салих абый Сайдашев яшәгән чордагы менә шул атмосфераны, мохитны җиһазлар аша тудырырга, ни өчен дигәндә, безнең фәнни хезмәткәрләребез менә шу йортта яшәгән кешеләрнең аларның балаларын, оныкларының үзләренең дә хатирәләрен, истәлекләрен язып туплап җыйганнар. Һәм без инде менә шу истәлекләргә таянып, шу фотосурәтләргә таянып, менә ул бүлмә нинди рәвештә булган икән, кайда нәрсә торганын без хәзер беләбез. Без аны шулай итеп теге җентекләп, детальләп без аны җыйдык. Ул мәгълүмат бездә бар һәм без шул мәгълүматка таянып, инде музейның ничек булганын беләп, ул фатирның нинди рәвештә булганын беләбез һәм аны хәзер әкренләп җиһазландырабыз, әкренләп. Салих Сайдашевның язмышы аенычлы булган. Бу инде барыбызга да мәгълүм, менә безнең телевидение фондында да искиткеч матур документаль фильмнар саклана. Рус телендә алар. Менә шуннан изе карап китик әле, нарсын сөйләшүебезне дәвам иттербез. Иду я на работу в редакцию. Стоит он у крыльца театра. Поэт Мухаммед Садри. Мы киваем, значит, здороваемся. Он остается, я ухожу. Смотри, полдень идет ровно. Он так у крыльца стоит. Когда я была ребенком, мне часто приходилось ходить мимо, и я просто часто видела Сайдашева, когда бы это ни было, днем, вечером. Сайдашев стоял в такой вот парадной одежде, в черном костюме, в белой рубашке, бабочка у него. И было видно, что это стоит вот не просто человек, это стоит артист. Такой задумчивый. И смотрит по сторонам, о чем-то думает. Вот. И я подхожу, я говорю: Салих абый, здравствуйте. Здравствуй, Багар. Багар он любил говорить, душа моя. Я говорю: как вы там живете, как, что вы, о чем думаете? Он мне ничего не говорит. Он грустный был, очень грустный. Вы понимаете, этот человек какой-то для нас непривычный. Я бы сказал, он человек какой-то Аллах бендес, это Божий человек. Без туры эфирда эшлибез. Студиябызның кунагы Салих Сайдашев музей мөдире Айдар Әхмәдиев. Без аның белән сөйләшүебезне дәвам итәбез. Шунсы кызыклы, без менә бүген 11 сентябрь көнне очрашабыз. Һәм нәкъ 11 сентябрь көнне Салих Сайдашев иң соңгы хатын юллаган. Менә бу без карап киткән менә шушы. Әйе, Мөхәммәд абыйга. Әйе, анда ул гарәп шрифты белән, гарәп язуы белән язылган. Менә сезнең музейда Салих Сайдашевның шәхсенә кагылышлы иң кыйммәтле экспонатлар, менә шундый хатлар сакланамы бүгенге көндә? Кызганыч каршы Салих абый Сайдашевның хатлары бик үк сакланмаган, ләкин менә без карап үткән документаль фильмда күрсәтелгән хатлар, хаты бар бездә, аның фотокопиясын аның күргәнем бар. Аның чыннан да ул гарәп шрифты белән язылган, ләкин медицина терминнарында хирургия дигән ул кириллица хәрефләре белән язган булгандыр инде. Мәскәүдән яза ул хатны, госпитальдә дә, әйе, аның иң соңгы хатлары анысы бездә сакланган, шулай ук бездә бар аның таякчыгы, дирижер таякчыгы сакланган. Һәм иң кыйммәтле экспонат безнең әлбәттә ул пианино. Георг Хоффман фирмасының пианиносы сакланган. Салих абый Сайдашев икенче хатны бүләк иткән. Һәм дә ул пианинода үзенең бик кызыклы тарихы бар. Ул үз заманда ул пианино Александр Глазунов композиторының булган икән. Һәм аны ничектер Ленинградтан алып кайтканнар, шулай итеп. Инде Александр Глазунов инде безнең бик атаклы рус композиторы да инде.
Шулай Сергей Прокофьевна да укытучысы да булган ул. Һәм шулай итеп менә монда нидер бәйләнеш китә бит инде шулай рус музыкасы белән дә инде. Һәм менә ул пианино бездә саклана, иң кыйммәтле экспонатларның шунысы дип әйтергә була. Әлбәттә кулъязмалары да бар. Шулай Зәңгәршәл партитурасы бездә саклана, Кызыл армия маршы һәм башка әсәрләр. Дәвамчылар белән элемтәдә торасызмы? Дәвамчылар белән без Кызыл байрактагы узган фестивальдә танышкан идек. Алар бик мөлаем, бик җылы күңелле, шундый ачык күңелле кешеләр. Һәм без аларны әлбәттә һәр вакыт чакырабыз, көтеп калабыз. Хәтта алар килгәннәре дә бар безгә. Сөйләшеп, чәй эчеп утырганыбыз бар. Менә бүгенге көндә музей эшчәнлегенең форматы ул нинди? Менә мин карап карыйм да, һәм ничектер үзгә кебек тоела миңа. Хезмәткәрләр шул ук каладыр инде ул һәрбер чорда да. Ә менә музей эшчәнлеге юнәлешләре үзгәрә бит. Без музейны беләсезме шулай иҗтимагый мәйданчык итеп күрәбез. Ягъни без экспозиция һәм күргәзмәләр белән генә шикләнмибез. Әлбәттә, алар да бик мөһим, чөнки музейның төп максаты тарихи мирасны саклап калу, шәхси безнең йолдызларыбызны дип әйтик инде, шәхси әйберләрен саклап калу һәм шул әйберләр аша халыкка мәгълүматны җиткерү, ул гына түгел, без әле шулай яшьләрне дә җәлеп итәбез. Ягъни бу әңгәмә урыны булсын инде. Менә элек беләбез инде Шарык клубында да шулай булган бит инде, әйме? Ул бит теге музыка җыр белән генә түгел, анда әңгәмәләр дә узган, сөйләшүләр дә узган, очрашулар узган. Менә без дә шулай итеп музейны шундый форматта итеп күрәбез. Рәхмәт сезгә, бик зур килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен, матур әңгәмә өчен, матур эшләрегез өчен. Без инде менә бүгенге сөйләшүне әлбәттә инде Салих Сайдашевның матур бер әсәре белән тәмамлыйсы килә. Тамашачыларга без вальсны тәкъдим итәбез. Һәм мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән иртәгә кадәр саубуллашам. Тормышыгызда яхшы кешеләр, матур хәбәрләр, кызыклы вакыйгалар гына булсын инде. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.